Мен сізге айтам, мен өзім полевой этнограф. Мен өз ғымарымда 570 татар ауылында болғаным бар. Тамбовтан алып Омскіге қадар. Шында ергенде мен аңладым, біздің жазылған тарих, ол шын тарихқа бек малы касательный. Халық башында ғайбарлар шул қадар көп анда ерген вақытта, шуңа қарана татарды алашқанда, сіз айтқан айбарлар біз барысында көреміз, білеміз ғайбарларды. Түрлі яқтан, түрлі кішілердің фикірлері барысы тұтылағаш, жақшы шайбылар келіп шыға. Сіз біріншісін көтердіңіз, біздің байлар неге шынды. Сіз білмейсіз, біздің байларының ең ярдәм еткен вақытта 19-ші езінің 2-ші яртысында, 20-ші ез башында байлар бек қатты татар байлар ішлегендер, халық ярдәм етіп. Но до этого прошло 4-5 поколений, которые копили капиталы, и только после этого возникли те богатеи, которые стали помогать народу. Не сразу это возникает. Вот современные богатые татары, большинство, они не обладают самосознанием необходимым. Аллах еще вот копит деньги, но при этом не думает, что вообще эти деньги скушать невозможно. Некоторые наши богатеи имеют миллиарды долларов. Как ты это используешь? Мне, например, трек капиталиста бар, он хозяин фабрики медицинских товаров. У него годовой оборот 60 миллионов долларов. Он біздің Бөгелмә шәһәрендә мәдрәсә тота. Түркияда оқыта стипендия беріп 1000 студентті оқыта. Башқа адамдар айтты, һәм айтты, миңа де оның қадар зор ақша керек түгел. Мен менә студентларға ақша бергенде айтты, менің бір шарт, яхшы оқудан башқа, оқып бітіргәч сіздер кешеләргә ярдәм итегез. Бұл психология, бұл мұсылман психологиясы, олар шулай тәрбиеленген, и вот когда вот наши станут такими, ол вақытта может быть қараштар өзгәрер. Но мен айтмам, сен бір нәрсе начар деп. Біз Рустамнан барып қайттық соңғы вақытта Пенза жақтарында болды. Анда Пенза жақтарында бай татарлар бар. Олар ойлай баштадылар, наконец, байлар қазір нәрсе бізге эшләргә микән. Мәчетләрне төзедек уже, мәчетләрне төзедек. Бізге менә кирәк, тарих та кирәк әзрәк, ничек тотты. Халыкны күтәрергә кирәк. Булар это следующая стадия уже. Они начали понимать. Мен ойлайм, андыйлар бәлки біз әлі көрмәбез, но олар тоже барлыққа келерлер деп ойлаймын. Шул вақытта, может быть, жизнь немножко меняется. Это от их хотения. Не должно быть от Бізге дәулеттен бізге бек өбеттірек етті, бізге расчет должен быть за свои силы. Шул яқтан әһәмиятлі әйберләр бізге де бойлар да эшләргә кирәк. Қызғаныча қаршы алар да эшләп жетті. Енді сіз айттыңыз бит әле, тарихны оқытырга кирәк дип. Бой татарлар да бізге шулай әйттеләр. Тарихны бирергә кирәк. Сез бөтен нәрсәндә тарихты тирәсенә туплагыз, халыкка җиткерегез. Мен бит гомер буе тарихчы булып эшләгәч мин белән без соңгы 30 елда переворот ясадык. Менә булгарчылар ва татарчыларның үзара көрәше дигән нәрсә, ул бит вообще-то полная ерунда. Ул билимсез шәхес кенә булган белән татарлар бушына каршы куя. Шын тарихына караганда аны берничә каршылыкта ашырды. Бер сәгатьтән берсе бездә Төркия ханлыкта безнеке булган, Хазар ханлыгы да безнеке, Болгар да безнеке, Кыпчак дәүләтләре да безнекеләр, барсы да. Ишенә кирип китәргә дә кирәк. Ул просто надан кешеләрне сәясәттән чыгып шулай куйганнар. Без аны хәзер выправили, и шул килеш бара алабыз. Но алга таба эшләргә кирәк нәүләрдә. Хәтта менә сез искәрчәлдегез Максим Шевченконы. Максим Шевченко безгә әйтә. Давайте да Россия халыкларының тарихын яңадан языгыз. Алимнарны туплагыз. Не вот так, как написано, а надо подлинную историю народов России дать. Андый кешеләр дә бар. Без бит шуңа күрә Максим белән эшләдек. Сез теге ялгыш аңламагыз. Без Максимның партиясының ничек төзелгәнен сезгә караганда яхшырак та беләбез. Ул чынлап та кинәттән генә төзелде. Хәтта без алар сатып алдылар готовый партияны. Ул партияны төзегән кешеләрне дә беләбез без. Безнең просто возможностьлар бик булмады раскрутить сетергә. Монда беләсез, контроль шундый, монда син ярак итә алмыйсың. Шуңа күрә без уйлыйбыз, даже без җиңдек дип сайлау вакытында, но тавыш безгә рәхмәте барбыр. Шуңа күрә, ну ансын барыгыз да беләсез механизмны. Шуңа күрә сөйләп торасы юк. Динарайда. Дамир әфәнде, Руслан әфәнде, бик зур рәхмәт килгәнегез өчен. Вот вы сказали по поводу элиты, то, что нужны такие примеры для подражания, в том числе молодежи и так далее.
Вот я с супругой в 2014 году проводил шахматный мемориал имени Рашида Гибадовича Нижмединова. Гениальный шахматист, основоположник татарской шахматной школы, написал первый учебник по шахматам на татарском языке. Был секундантом Михаила Талия во время его претендентского, так сказать, матча за звание чемпиона мира. Вот мне кажется, что вы все-таки общаетесь, вот, так сказать, с элитой интеллектуальной в первую очередь. Вот если можно было бы попросить, ну, например, вот сейчас самый топовый писатель Гузель Яхина, да? Ведь вот в массовом сознании татарский герой сегодня это Зулейха. Это очень так двояко. Так можно. Почему бы не попросить, вот как вот я как творческий деятель, могу сказать, что как формируется, то есть вначале пишется хорошая книга, дальше идет хорошая экранизация, и по этой экранизации уже формируется некий, ну, для молодежи в том числе, пример для подражания. Вот что такое элита? Элита – это человек интеллектуального труда, в первую очередь, в нынешнее время, когда все уже механизировано, все силой там ничего особо не докажешь, нужно включать интеллект. Вот, если бы можно было бы вас попросить вот, выступить с такой инициативой в правительстве Татарстана или же там в Москве, написать хорошую книгу, ну пусть она будет с неким художественным вымыслом. Можно взять других героев. Если взять военных героев, то мы тут натыкаемся на том, что все-таки во времена Советского Союза должен был быть человек определенной нации. Да, и это, к сожалению, не татарин. Хотя мы знаем много примеров. Но касательно, там, допустим, творчества, касательно интеллектуальных каких-то сфер деятельности, мы это вполне можем сделать. Можно ли было вас попросить? Рахмат, если можно, я отвечу, Да, потому что я был основной оппонент Гузель Яхиной и писал много рецензий, и, и предлагали даже дебаты, но она отказалась. Но проблема получилась в чем? Действительно, Леонид Макеевич лучше знает, он кандидатскую писал, по-моему, по этим всем делам, филологическую. Значит, идея в том, что у нас произошел вот перекос. Значит, мы, согласно последней переписи, самый урбанизированный народ. 80% татар живет в городе. Но многие ментальные установки, нарративы у нас сельские. В том числе и, вы правильно подчеркнули, и писательская среда в основном у нас формулируется, вот, ну, как у Шукшина, да, знаете, там есть такой известный рассказ, знаете, да, любитель Шукшина большой, когда сталкивается, значит, поезд с городскими жителями, сельскими, и вот это вот, они выходят и не могут поделить дорогу, да, вот татары сейчас подошли к этому рубежу, у нас очень хорошая городская культура, субкультура есть, но она не выражена. Вот пришла Гузель Яхина. Гузель Яхина, ну, в принципе, она была оторвана от татарских кровей. Она написала этот роман. В принципе, он очень рваный такой. Но наши посчитали, что он хороший, в него вложились, промоушен, этим вопросом хорошо занимался, да, там большие деньги вложили. И получилось действительно, что женщины у нас этот роман очень полюбили, потому что они увидели там собирательный образ женщины и так далее. Тут действительно изломанная судьба. Но с другой стороны, действительно у татар очень много других героев, но, к сожалению, те писатели, которые у нас есть, они, ну, не дотягивают. Есть, например, там Вахид Имамов, там вот Карачабек там написал, Дамир Мулявич консультировал, да. Это исторические персонажи, но они не доходят до нас, потому что эти люди пишут старым языком сельским, языком советского человека во многом. Вот сейчас, например, я не могу читать Оноре де Бальзака. А Оноре де Бальзак, если вы помните, это был самый читаемый и самый многопишущий писатель. Очень любил Россию, выпить икру и так далее. Сейчас это читать невозможно, потому что язык эпохи ушел к Китову. Почему мы любим Сорокина, Пелевина и других великих татарских писателей? Ченки Алар пишут языком эпохи. Он Щалдра. Да? У нас есть, кстати говоря, хороший, вот город Брежнев написал, Упырь, Убарындол, там татарщи откуда Сибирь, в том числе, да, Идиатулин, Абузяров, Ильдар, вот, Москва татар. Они хорошие, у них, они на всяких книжных конкурсах ведут, но у них нету промоушена, проблема в том, что их не тянет. Или Алар Утаргат Ишляр Яхутляр Орвасына,
К сожалению, это такое есть. Да? А там элементарный госзаказ, я вас уверяю, как это было с Гузель Яхиной. Просто это заказ. Или ты хочешь, чтобы тебя поддержали? Ну, значит, или ты глянул делом. И поэтому я не сторонник госзаказов, но в данном случае я вас поддерживаю, потому что писатель у нас не может выплатить. У нас два больших писателя, которые могут выплатить. Это Пелевин и Сорокин. Есть еще третий, мой любимый, Быков. Но в последнее время я его перестал читать, потому что Сандраном Китап Ларанда, у него обязательно герой есть еврей. То есть у него национальное проходит. Национальное нельзя избежать. У него обязательно герой, и он говорит, вот он, еврейский мальчик и так далее. То есть национальное чувство загасить нельзя, кто бы как ни пытался, да? А поэтому это очень важное чувство, я с вами согласен. Ну, например, последний роман татарского писателя Сорокина, там он просто доктор Гарин. Там татарские мотивы, он говорит, меня в детстве называли доктор Татарин, я очень этому рад. Ну и так далее. То есть татарский компонент, его же тоже не спрячешь, он на самом деле присутствует даже в интеллектуальной. Интерес колоссальный же, ведь там тот же самый сериал там «Ход королевы». Все посмотрели, интерес к шахматам большой, и как-то сподвигнуть какие-то есть, в шахматах есть какая-то такая поэзия бесконечная. И мне вспоминается тоже по поводу, про евреев там, и про армян, история вспомнилась о том, что Тиграну Петросяну, когда вот он победил, взял звание чемпиона мира, армяне всего мира скинулись и подарили ему 1 000 000 советских рублей. И это, это просто красивая история. У нас Гатакамский, помните, был? Да. Вот что с ним стало? Его сильно затюкали. Да. Хороший парень, как и любой гений, он немножко был не в себе, конечно. Он, по-моему, остался. Он в Америке, по-моему, сейчас. Но гения надо на самом деле оберегать, потому что он в этом мире не приспособлен. Его чуть выпустили наружу, там отец там и так далее, опять, так сказать, фрейдизм у вас не буду ходить, там право детства. Отец воспитывал. Да, но мы упустили его в ЕГТ. Он приезжал в Казанга, Аллах Хатарлиля, татар кызын излядывал, хотел взять в жены татарскую девушку. Не получилось. Шума говоря, у нас гениев не любят, как известно, да, и Яхудляр по-другому относится к своим гениям. Я вам могу сказать, что подлинная татарская история во многом находится у краеведов. Потому что они и архивы копают там, и народную память тоже собирают. Это очень важно. Потому что многие вещи ни в какие источники не попали, есть только в трудах в памяти народа. Там все, что угодно может быть. Поэтому наше руководство, Конгресс татар и татарстанское руководство поддерживает этот проект. Мы будем продолжать. Я к вам обращаюсь, можете сюда писать тоже. Там и гонорар есть довольно неплохой. И мы материалы берем в разных аспектах. Но вот на следующий год могу сказать, что 2 вещи нас будут интересовать. Первый номер этого журнала будет посвящен 1100-летию принятия ислама нашими предками. Но мы хотим об этом писать не как вот болгары приняли ислам, а хотим показать место татар в исламской цивилизации более широко. Потому что татары принимали предки наши ислам неоднократно. И болгары, и кипчака принимали ислам, и златардынский татар ислам принимали в разное время. Вот показать весь объем. И хотим тоже про джадидизм тоже написать. Потому что татары выделяются в исламском мире прежде всего своими реформаторскими усилиями. Об этом надо специально еще раз написать, потому что наша молодежь не совсем хорошо знает об этом. Если бы наши предки не сделали вот эту реформу, еще неизвестно, где мы сегодня оказались. А мы еще, слава Аллаху, живы и неплохие потенциальные возможности имеем. А еще один номер мы хотим посвятить. Внимание, мы в следующем году проводим 30-летие Всемирного конгресса татар. 30-летие. И нам необходимо посмотреть, какой путь мы прошли как общественники вот за эти 30 лет. Были хорошие стороны, были отрицательные. Поэтому мы хотим получить из регионов множество таких записок, как в каждом регионе развивалось движение, общественное национальное движение. В Петербурге, как оно было. Вот. Рахим Эфенди может написать об этом. Потому что сейчас пора посмотреть немножко на себя со стороны,
и выявить наши слабые места. Потому что, вы поймите, мы в советский период же все сидели под государством, а потом мы ушли, начали заниматься своими делами сами, и у нас опыта не было, мы много чего напортачили, а сейчас уже начинаем выстраиваться заново, и советы, и пожелания очень важны в такой ситуации. Вот поэтому, пожалуйста, пишите о петербургских татарах тоже. И вообще, я считаю, что вот когда краеведение начинали, мы думали, будем писать про историю деревень. А потом поняли, что необходимо городские общины тоже описывать. Потому что татары – один из немногих российских народов, которые все время имели городское население. Все время. Даже в самые худшие времена в Казани, Астрахани, там, в Касимле татары в городах оставались. И мы имеем собственно татарскую городскую культуру, которая от средневековья идет. И этим мы и выделяем среди других народов Российской Федерации. И мы поэтому городские общины тоже должны включить в общий процесс описания. И там, конечно, и религиозный фактор, и много другое надо освещать. И напоследок я хочу сказать, что вот я абсолютно согласен, что нам необходимо сейчас интеллектуальной силой сосредотачиваться. Это очень большая работа, нелегкая, кстати. Когда мы начали писать стратегию развития татарской нации, мы столкнулись с тем, что по многим профилям у нас просто нет специалистов, нет хороших политологов высокого уровня, потому что стратегию может писать не каждый ученый. Хороших юристов нет. И много чего еще нет. Поэтому отчасти наша стратегия не получилась так, как мы задумали, из-за того, что не было специалистов. И поэтому сейчас надо мозги копить, да? И надо переваривать то, что мы имеем, потому что нам надо научиться, в конце концов, собираться и обсуждать проблемы. Потому что обычные вот конгрессовские мероприятия, это же дежурные мероприятия, там собираются, отчитываются и ушли. А обсуждать проблемы когда? Их надо отдельно обсуждать. И такие группы должны сидеть и на местах тоже. Вы общие проблемы у себя должны обсуждать. То, что вы не можете решать, надо выносить наверх. Наша централизованная организация, там мы еще раз будем думать. Потому что вот, при Милли Шура Конгресса Национального совета, то, что имеется специальные комиссии, которые будут заниматься аналитической информационной работой, это очень важно. Мы будем подтягивать туда. И мы журнал тоже используем для этого. Потому что мы вот издали один номер журнала, специальный номер в 2020 году. Там мы еще раз прошлись по нашей истории 20 века, особенно 20-30-х годов. Потому что то, что написано при коммунистах, не отражает реальную ситуацию этого периода. Они написали с собственной точки зрения, а там совершенно другие дела были. И на Султангалиева по-другому можно посмотреть. Там, в общем, заново надо туда влезть. Про репрессии тоже писать надо, каким образом у нас проходило все это, и что из среды нашей нации вычистили тогда. Вот вы поймите простые вещи, у нас же самый образованный слой это были имамы. Их же практически почти всех уничтожили, и они отсидели там 10-12 лет, многие там умерли в каторге. Это же громадный урон для интеллигенции. Это не только у нас, в православном тоже самое произошло, это же вот то, что начальный период советской власти мы откатились назад, очевидно, это объяснить надо. Как мы оттуда вот заново встали на ноги, как советская интеллигенция возникла, как она наконец стала осознавать сама себя, это очень важные вещи. Поэтому вот нам необходимо обратить особое внимание на острый период нашей истории, надо заново поднимать. Это вот в 80-х, 90-х годах немножко было сделано, но это было сделано больше в плане вот репрессий, а нам сейчас надо думать, как описать вот интеллектуальную жизнь того времени. Потому что цепочка полностью не прервалась. Вот я же вначале работал в ИЯЛИ, это был единственный академический институт на весь татарский мир. И там работало, когда я пришел, около 70 ученых. Это был весь наш потенциал. Сейчас в Академии Татарстана в гуманитарном профиле работает около 400 ученых в разных институтах. Сейчас нас гораздо больше. Но все равно вот копить надо мозги. Только в этом случае мы сможем нормально дальше выстроиться. И вот призыв у меня такой,
Мы здесь, конечно, след наш оставим, мы сорганизуемся, как продолжение вот нашего клуба «Татарский квадрат». Мы хотим серию семинаров сделать в разных местах, обсуждать все острые проблемы. Это не значит, что у вас вот, если мы посидели с вами, там, заседание провели, на это дело закончим. Надо всем туда подтягиваться. Надо предложения делать. И вообще молодых ребят тоже продвигать надо, потому что у нас молодежь очень хорошая есть. Есть молодежь, просто мы с молодежью не работаем. Вот мы с Русланом в Казахстане впервые увидели. У нас есть работа с молодежью раннего возраста, но у нас нет работы уже с людьми, которым 30-40 лет. Это в цветущем состоянии, среди них очень много образованных людей, но они в национальные дела не входят, они работают там, семьи выращивают там и так далее, детей выращивают, но у них желание работать тоже есть. Вот этот слой тоже подтягивать надо. И тогда у нас наша сила увеличится. И я думаю, что вот клуб, особый клуб, как интеллектуальное ядро, это хорошая форма, просто надо нам сорганизоваться здесь. Шураның шулай ағзасы и көргенсіздер енді ол мына сайлауларда қатынасты шақтай татар проблематикасын көтерді, Жириновскийні таптап кетті. Соның үшін медаль тапшырылды. Ол Ульянчи иштепалсын татар Да. сөзінде. Значит, Гарифуллин, Ильнар, Илнар Гарифуллинның туғаны түгел, шулай десана, шулай тарихшы, тарих институты кандидаты. Тарих фәнде. Да. Литолог шулай Башқұртстаннан өзі бик актив эшли. Бергә эшлибез инде Дамира белән. Туган жер журналының баш мөхәррире, главный редактор, Туган жер дигән журнал, бусында тупланабыз барыбыз да менә бер команда буларак эшлибез. Бу безнең Ринат Хабибулла, танылган режиссер. Ул үзенең профессиональ эшен Говорухин белән башлап җибәрде, нарсын китте. Узнал, что он не татарин, разочаровался, китеп барды безгә. Вот. Сез беләсез, Во всех разочаровался, во всех. Во всех, кроме нас. Вот. Интернетта шулай безнең Татар миры дигән проект бар. Вот без тоже бергә катнашабыз. Вот ул шунда төшерә татары сквозь время. Может, карарган да. Прошу любить и жаловать. Больше 40 фильмов. 60-тан, да, больше 60. Больше 80. Да. И вот есть у него идея именно Мандара Татарлар турында тоже может какой-нибудь исторический контекст, мәсәлән, первый за Мандара Татарлар турында. Вот. Ну и значит Альбина у нас, наверное, миннән дә яхшырак беләсез. Менә шулай и безнең төп монда килүебезнең сәбәбе, главная причина, ну, сез беләсез, что перепись бара, җанисәп, я думаю, что монда аңлатасы юк. Но мондан тыш безнең бер проект бар, татар шахматы, татарский квадрат. Без аны ел ярым элек башлап җибәрдек. Аның төп идеясе татар зыялыларын, интеллектуалларын туплау. Собирать, чөнки түгел, вот 3 ел элек пашан безнең президент стратегия кирәк икәнен сүз чыгарды юлламасында, когда он объявил, что необходима стратегия. Долго работали, бились, значит, и так, и сяк пробовали, но оказалось на выходе стратегия получилась, но не то, что хотели. Что называется, не в нашу честь получилось, сказал чего хорошо. Но мы решили, что останавливаться на этом нельзя, потому что фикер ултырмыш кебек. Туктап калырга тиеш түгел, да, ул бер җанлы рәвештә эшләргә тиеш. Шуңа күрә вот мы решили нашу работу продолжить. И регионнарга барып, йөреп, шунда да катнаштырабыз кешеләрне, акыллы кешеләрне шулай җыеп, анда Саратовта безнең, Төмәндә, Пензада безнең бар филиаллар, Төмәндә, Новосибирскида хәзер теләк белдерделәр чырга. И вот анда да булса, потому что Питер один из меня центров такого интеллектуализма, и татарского в том числе. Шуңа күрә, ну, тем более здесь восточный разряд был, да, Казанок, Щербин, то есть здесь и исламская мысль хорошо представлена. Шуңа күрә, вот мы считаем, что Сабантуй, Чак-Чак, бөтенесе ансы кирәк, сүз дә юк, но фикер дә кирәк. Потому что без инде ул дәверне, ул этапны үттек, ул Дамир абый яхшы белә, үзем там конгресста эшләгәндә, яшьләр форумында катнашканда начинали дискетукләрдән яшьләр.
сейчас уже там 20 лет прошло, қоймай қызғанышқа қарсы біздің ұйышмалар, төбектегі ұйышмалар хаман дискетук форматынан шыға алмадылар. Қызғанышқа қарсы. Это очень печально. Мы действительно народ с великой историей, с большим потенциалом, но мы хаман вот не можем выпрыгнуть из этих штанишек из 90-х годов. Шмакуревна идея Шулай. Самое главное, что это может быть точкой сборки, потому что акылы кіші терясында бар кіші туплана. Да, он выступает как лидером, как не всегда организатор. И интеллектуалы часто бывают рассеяны, им требуется где-то помощь и так далее. Но вот поэтому мы бы и хотели ССН призвать, чтобы вот акылы кіші вы бы там сильно не пинали в сторону кунсткамеры, чтобы не расчленяли, как говорится. Вот. А инде ярдам керек болса, біз готовы помогать, потому что хазарги вахта мы можем даже через интернет вот эти вот проводить ВКС, да, конференции. У нас есть такие возможности, без YouTube каналларда бар, біздің есть возможности там снимать, монтировать и так далее, продюсировать, егер керек болса. Вот. Ну и егерде мәселен есть какая-то потребность какой-то такой деятельности, это вот сіз Шулай чакырамыз к этому делу, потому что біз оказались практически на перепутье. Меня шел пандемия на всякую сетте. Вот сіз білесің, татар конгрессен, да, шақтырына шлер башкара, но вот пандемия вақытында келіп шықты нәрсе, что большая часть работы это в организации различных сабантуев и мероприятий. Ну, досуговых, мәселен, жер, бию, фаренды. Пандемияға отырдық, оказалось, что тормоз юг, исченлик юг. Оказалось, что вся наша деятельность, она выстроена вокруг вот этих вот внешних форматов, атрибутов. И мы поняли, что это вот тот знак, который указывает нам на то, что даже идя у Тарапхана, можно все-таки что-то делать. И нужно что-то делать. Вот Минбуген вчера сюда приводил этот пример, Мина Барталашим, она занимается продажей тренингов через интернет. Он говорит, вот человек, который ее нанял, как одного из таких ведущих менеджеров, он делает миллионы рублей. И оказалось, что кошеляр, которые сели в пандемию, они хотят просто на утрга, они значит, выступают и так далее. То есть это тот же самый тормоз. Все говорят, вот виртуальный тормоз это неполноценный тормоз. Я бы с этим не согласился, потому что нигезда виртуальный деген сөз от латинского вирту, благородный, внутренний. Считаем чаратарган. Вот виртуальный это значит вот, то, что ты прячешь. Вирту, да? Значит, без это хорошая возможность для нас яшерген айберлерны чыгарга. То есть по-настоящему. Для этого, конечно, методологии сакерек, хамбашка. Но менімше бізге вот себелеп яшеген татарларға это прекрасная возможность мына шу мүмкіндіктерін пайдаланып эшләргә, выйти на новый этап развития. Наверное, бүгін аны яхшыгына аңлатып берді, что біздің меценатлар, вот 100 ел элек булган монда көп кенә булышканнар там Аятулла Баязитов, да. То есть это же не сразу. Менә эш буын башта эшмәкәрләр эшләп килделәр, алар башта мал тупланнар. И только 4нче буын гына милләт эшенә акча бирә башлады. 4нче буын гына. Безнең андай уже вакыт юк кызганычка каршы. 4 буын это значит 100 лет. 25 лет буын считается. Безнең у нас 100 лет нет, понятно. Кайрас уже буквально дышит в спину, как северный питерский ветер. Шумакуря, так как время сжимается, без меня тиза рода должны перестроиться и по-новому, так сказать, посмотреть и на наши проблемы, и на все безошли Аллах, Шумакуря, конечно, не теряем на бо тамырларны, жикларны измещагны. Улы яштегі абзылар апалар, яш буын, бергелек. Мына шундай примерно спич, не как у Беглова, конечно, ну примерно шулай. Рахмет, Дамир Абайсын, болса. Шындап та миңа жақын вакытлар туры келди, шушы информационный аналитик һәм идеологик эшләр башлыгы бергә. Мен хәзер дә шундыкта конгресс каршында шундый эшләр белән шөгыльләнәм. Сез аны кай вакытта күреп бетермисез, чөнки без бит нәрсәне дә сөйләп тормыйбыз. Мәсәлән, без чыгара торган Туган җир журналы, ул краеведлар хәрәкәтенең журналы. Краеведлар хәрәкәтен без ничек оештырдык? 2 ел элек булган монда Куркына булышканнар,
Biz gördük, Мәскәүдә географик обществоны куллана башладылар үзләренең мәнфәгатьләрендә. Һәм аннан соң алар кулландылар историк обществоны үз мәнфәгатьләрендә. Менә безнең мәктәпләргә каршы накат булганда, дәресләргә истәлекне үзгәрткән вакытта, яңа стандартлар образование керткән вакытта кулландылар шул оешмаларында. Без уйладык, шуңа күрә турыдан-туры булмаса, безгә уйлап чыгарга кирәк бер оешма, без уйлап чыгардык краеведларны. Һәм краеведларның журналында biz бастырабыз төрле әйберләр. Аның барысында сез бер юл күрмәйсез, ләкин игътибар белән карап барсагыз, бөтен саннарны сез анда күрәсез, анда безнең үзебезнең фикерләр бар. Алар әзрәк таратылганнар, безнең дошманнар күрмәсен өчен алар барбер бар. Шундый юлларда эшләргә туры килә. Аннан соң билгеле менә Татарский квадрат дигән клубны уйлап чыгарган вакытта без шулай ук тәҗрибәгә таяндык. Менә Руслан әйтеп бетермәде. Стратегия татарны эшли башлагач, без анда башлангыч чорда мин дә катнаштым анда. Безнең бар иде үзебезнең таләпләр, ул эшне ничек оештырырга дигән. Чөнки стратегия эшләгән вакытта иң авыр мәсьәлә уларны башлап җибәргәндә нинди методология нигездә карасың аны. Шул нәрсә дөрес кырылмаса, дөрес нәтиҗә килеп булмый. Без шуңа күрә үзебезнең таләпләрне куйдык. Оештыручылар безнең таләпләргә колак салмадылар. Алар бөтен нәрсәне безнең фәннәр академиясына куштылар. И без күрдек инде бер 3 ай үткәч, бу әйбернең барып чыкмаячагын. Һәм аннан бөтенләй киттек. Шөгыльләндек үзебезнең эшләр белән. Без оештырдык бизнес онлайн журналында зур гына дискуссиялар шул тема буенча. Һәм газетасында аннан соң башка урында дискуссиялар оештырдык. Һәм аннан соң ул дискуссия материаллары аерым китап итеп чыгарды. Ул китап хәзер электрон килештә бар. Мен сезгә монда калдырдым да бер экземплярын басылганны. Чөнки аңлашылды, татар дөньясының әле бүген стратегик мәсьәләне күтәрерлек кешеләре юк икәнлеге. Безнең күп кенә белгечләр җитәрлек булып чыкмады. Социологиядә әйбәт үсмәгән, политологиядә кирәк дәрәҗәдә булмады. Анда кирәк яхшы психологлардан стратегияны эшләгән вакытта. Шуңа күрә безнең абзыйлар алар барысы яхшы кешеләр, но аларга кирәк иде инде бер кагаз чыгарга, алар тиз генә оештырдылар. Безнең кечкенә генә бер китапчык Татар стратегиясе дигән булып. Ну, чынлыкта стратегия түгел. Ул просто бер кагаз, шундый ул кагаз нәтиҗәсендә акча бирәләр конгресска. Милли эшләрне саклау өчен күп кенә акчалар керә хәзер телевизияләргә таратырга. Шул нигезе генә булып чыкты. Без уйладык инде, әгәр дә без башлаганбыз икән, ул стратегия турында фикерләүне тикшерүләрен дәвам итәргә кирәк. Төрле форматта булырга тиеш зур обсуждениялар, катлаулы проблемаларны. Чөнки кайбер проблемалар бик катлаулы. Менә мин сезгә берсен әйтәм, менә хәзер без яшәп торабыз инде, киләсе елга конгресска 30 ел тула. Кирәк булачак конгресска әйләнеп карап, бер уйларга нәрсә без оештырдык һәм нәрсәгә ирештек конгресс нәтиҗәсендә. Руслан Мидрәс әйтте, безнең конгрессның эшчәнлеге әкренләп сәяси форматтан китте, менә шу танцыманчыга калды. Ул ансы да кирәк, потому что сабантуйларсыз да булмый. Калганда да йөри, әмма әһәмиятләргә бер дә бар. Biz bit тырышабыз татар сәяси милләт булсын дип. Чөнки сәяси тормышта катнашмыйча торып, парламент эшендә катнашмыйча торып, уңышка эрешеп булмый. Безнең хәзер Татарстан җитәкчелеге барысы бергә, безнең депутатлар барысы да Единая Россия кул астында, Единая Россия нәрсә кушса, шуны эшли алалар. Аларыбыз кай вакытта җәлбибез, чөнки анда Единая Россияның бит аерым карары булды, голосование единогласный булырга тиеш дигән. То есть партияның карары булгач, шул карар буенча безнең бөтен депутатлар, бездән булсалар да, тегендә утырган вакытта бер тавыштан тавыш бирделәр. Алар мәсәлән тел мәсьәләсе буенча безгә каршы барча тавыш бирделәр шул вакытта, 17 елда. Чөнки башка ярамый, алар әгәр дә тавыш бирмәсәләр, алар фракциядән чыгарылалар, автоматик рәвештә дәүләт думасына китергә тиеш булалар. Менә шундый хәлгә калдылар, чөнки демократия булмагач, бөтен эшләр шулай кырылган булгач, безгә кала бер генә әйбәт, безгә иҗтимагый рәвештә үзебезнең тавышны ясарга, җитәкчеләргә җиткерергә, алар ишетеп торсыннар безнең тавышны дип, урамга чыгып кычкырган мәгънәсе юк, но акыллы рәвештә мәсьәләне куя барырга кирәк. Без хәтта менә бер төркем монда утырган коллегалар белән, тагы бераз кешеләр белән Татар конгрессының эшен үзгәртү буенча бер концепция эшләдек. Чөнки мәсәлән безнең фикер буенча бу сул белән эшләү уңышлы түгел, яңа суллар кирәк. Без хәзер концепцияны бирдек, җитәкчелек карый. Киләсе елда менә 30 ел булган вакытта үзгәрешләр кертәләрме, юкмы? Без дә карап торабыз аларның эшчәнлегенә. Ләкин безгә тәкъдимнәр ясалды. Мин сезгә әйтәм, булай мин үзем 2 конгресс җитәкчесенең башына җитүдә катнаштым. Чөнки без әгәр дә мәсьәләне куя башласак, үтәлмәсә,
гадәттә конгресс җитәкчесе алмашына шул вакытта. Чөнки безнең республика җитәкчесе дә карый. Интеллигенс нәрсә уйлыймын да, интеллектуаллар бу мәсьәләләр буенча. Шуңа күрә без хәзер алардан куябыз, карыйбыз, аннан соң кая без барырга җыенабыз. Без тикшергән әйберләр шуңа да бәйләнгән. Чөнки без шуның нигезендә чыгарабыз фикерләрне. Ул берсе дә гади проблемалар түгел, эченә кереп карый башласагыз, сез шунда аңларсыз. Мәсьәләләр эче берсе дә уңышлы гына теге җиңел юл белән бармый. Мәсәлән, сез монда әйтә башладыгыз. Без ни өчен катнаштык Максим Шевченко белән сайлау эшләрендә. Мин мәсәлән үзем дә Русланда без Максимны күптәннән беләбез. Алар Гайдар Джемаль белән дуслар иде. Гайдар Джемальдә мәсәлән мин үзем ислам буенча беренче белемне дә алганым бар үз вакытында күптән инде ул. Аннан соң ул Казанга килеп йөргәнлектән дә Максим дә шуңа күрә безгә таныш иде. Бу юлы Максим безгә тәкъдим ясады, менә катнашып карарга кирәк сәясәттә. Без инде 17 елдан эшли башлаган идек. Менә телгә каршы бик каты накатлар киткәч, без оештырдык Конгресс народов России, Российской Федерации оешма. Демократический конгресс. Конгресс. Чөнки бар ул Россиядә башка халыкларның конгрессы да, ну официоз, аны бераз чыкмый. Без үзебезнең фикерне әйтә башладык. Тел мәсьәләсе буенча ялгыш юлдан кирип китәбез дип. Менә шуңа күрә безнең бар иде бер база, төрле урыннардан җыелган халыкларның вәкилләре. Без шуңа күрә уйладык, әгәр дә без менә хәзер уңышлы сайлауга кирип китсәк, бәлки шуларга таянып без нидә без уңышка ирешә алырбыз дип. Безгә җитәдер 5% тавыш җыйсак, без парламент партиясе булса, алга таба эшли алырдык. Кызганычка каршы без уйлыйбыз, без ул тавышны җыйдык, но аны безгә бирмәделәр ул тавышларны просто. Шевченконың югарыда элемтәләре булса да, бу юлы урыннар өчен көрәш бик каты булды. Шуңа күрә Шевченконы да читкә тәрделәр. Бик каты сөйләгәннәр. Кирәп булмый, чөнки без мәсәлән Руслан төбәкләрдә йөрдек. Төбәкләрдәге безнең татар җитәкчеләре, анда алар бай кешеләрдән йыгынтылы кешеләр безгә әйттеләр. Ребята ничего не можем поделать. Все уже продано на корню. Тавышлар. Булмый диләр. Менә үзем сезгә барып сайлыйм диде берсе. Минем тавышына хәлетмий, чөнки без сөйләшеп карадым, анда безнең кешеләр утыра, тоже теге избирательный комиссияда. Алар безгә әйттеләр, булмый. Шуңа күрә сайлау булмады, ул шундыйрак бер сәер операция, но бездәге күптәнге традиция буенча анда вакытта җиңеп булды. Но нәрсәсе яхшы булды, менә аны Жириновскийга түгел, сайлау кампаниясында мәсәлән мин татарларның проблемаларын чыгардым халыкка һәм нигә җәмәгатьчелеккә. Ул әһәмиятле. Чөнки менә мәктәпләрдәге мәсьәләләр ситуация чыкты, без күпчеләрдә булдырды. Тарихны ни өчен мәктәптә укытмауларын күтәреп чыктык. Аны бит халык ишетә барысында. Ул бит нормаль әйбер түгел, шунда хәзер бит татар мәктәпләрендә дәген татар тарихын өйрәтеп булмый. Мәсәлән, мин үзем дә катнаштым. Без эшләдек менә моның кадәр бер серия 10 дәреслек бөтен классларга. Хәзер бөтенсе аппараттан чыкты, мәктәптә укытты бу дәреслектәр белән. Аны бит әгәр дә без мәктәптә укыта алмыйбыз икән, башка җирдә безгә татарга үзенең тарихын өйрәтергә кирәк. Но хәзер миңа сәер булып тоела. Безне еш кына чакыралар төрле мәчетләргә. Чөнки мәчетләрдә татар теле курслары ачылды хәзер. Күп мәчеттә Татарстанда бер шитәдә эшлиләр. Мен шул курсларга барган вакытта миңа әйтәләр, тарих буенча да лекция укый алмыйсызмы? Без мәҗбүрбез шундый юлларны кулланырга да. Ул начар бик әйбер, но мәктәп системасы татар кулыннан китеп бара. Менә шундый хәлгә җиттек. Безгә ул бит хәзер аны күп кеше белми дә, менә Татарстан ешкан вакытта министрлыкларның күбесе Татарстан карамагында булган. Мәгариф министры Татарстанның үзенеке булган. Безгә беркем дә команда бирә алмаган вакытта 20 елга башында. Аларны бездән барысын әкренләп алып үтәделәр. Һәр күрәс, хәтта хәзер аларга уйлыйлар, министрларны билгеләп куюында аларга уйларны. Яңа закон проект эшләнә. Кришасы. То есть бездән берсе калдырмаска тырышалар. Но без билгеле татар җибеп утырса, башка милләтләрдә безне таптап китәчәкләр. Без аңа бит ризалыгы тиешле булдылар. Бу республика ул тарихи рәвештә барлыкка килгән, ул безнең республика, без аны беркемгә дә бирергә тиешле түгел. Мин сезгә просто үземнең баштан кичкәнне әйтәм. Мәрхүм генерал, армия генералы Мәхмүд Гареев бер Казанга килгән вакытта, ул Фәннәр академиясенең почетный әгъзасы иде. Татарстанда Фәннәр академиясе чыгыш ясаганда зала карады әйтте, русча әйтте. Ничего, что вы взяли обратно, не отдавайте, дип күрсәтте. Чөнки абзый инде ул геноштабист буларак, ул нәрсәләрне бик яхшы беләдер электән. Татар кешесе буларак түзмәде, ул әйтте. Шигенмәгез диде, шигенмәгез, аяктырып торыгыз. Билгеле, безнең бер кимчелекле як, менә шундый интеллектуаль кешеләрнең оешмаган булуы.
Безнең кешеләр болай да бик күп түгел алар, но оешмаган булгач, тагын да начаррак. Шуңа күрә менә без уйлыйбыз булган кешеләрне җыярга. Аннан соң вакыт безгә ясарга кирәк шундый тусовкалар. Дип әйтәм мин аны. Катлаулы проблемаларны тикшерергә кирәк ул тагы. Ул һәрбер регионда да шулай булырга тиеш, потому что монда бит менә автомобиль җитәкчеләре, конкрет эш белән шөгыльләнүчеләр, алар бик начар хәлгә эләгәләр. Сез аны белмисез инде, менә националь культурный автономия турында закон кабул иткән вакытта 2 проект эшләнде. Шуның берсенең авторы иде Агдас Саич Бурганов, ул Мәскәүдәге профессор иде. Агдас Саич тырышып карады. Элек аны кулланганда кайбер илләрдә хәтта, мәсәлән, Эстониядә шундый тәртип булган, буржуаз Эстониядә. Татарлар җыйган налогның 3% биргәннәр үзләренә, үз эшләренә. Автоматически перечисляется үз эшләренә. Хәзер бит акчаны алу өчен тезләрен барырга тиеш. Син акчаны сораган вакытта эләгәсең, полный контроль администрацияга. И берәрсе эшләмәс. Менә җитәкчеләр шулай эшли башлагач, төп проблемалар күтәрә алмыйлар аннан соң. Безгә менә шундый бердән кытларга кирәк, но ничек кытларга беркем дә белми, чөнки бездә әзгә демократия булса, без конечно башкачарак яшәрик, но демократия юк бит. Иң начары әле ул менә шушы әйберләр күпме ел дәвам итәр, без аны да белмибез. Чабаларга кирәк безгә хәзер. Чөнки переход башланса, сәяси өлкәдә татарлар әзер булырга тиешләр ул переходка. Ярый менә мәсәлән, мин мәсәлән үзебезнең президентны ихтирам итәм. Бит аңа әйтергә мөмкин, менә Мәскәүдә йөреп кайта, әйтергә мөмкин. Президент исеменнән баш тартсагыз, сез тагы бер соракка кала аласыз. Менә шундый ыргытылар наживка шундый. Син аны йотасың ул наживканы, я юкмы? Безнең парламентлар теге каршы тавыш бирде инде ул әйберләргә, но бит конкрет җитәкче конкрет уйлый башлый. Менә бу операцияларны уйлаучы Мәскәү сәясәтчеләр, алар бик хәйләкәрләр, акыллылар. Алар эшне бик грамота коралар. Алар бит һәрбер төбәктәге җитәкчегә мөрәҗәгать итәләр. 2 срока не будет, можно и дальше оставаться. Әгәр дә сез менә без кушкан өтәсәгез. Халык битендә шунда алар шул әйбергә карарга мәҗбүрләр. Без шуны күзәтеп торабыз, но безнең күз каршында процесс бара, но процесска ягымлы ясап булмый, чөнки реаль сәяси тормыш юк. Безгә ул интеллектуаль клублар кирәк, без үзгәрешләргә әзер булу өчен. Аны хәзер мин инде клуб искәтче, мин татар иҗтимагый үзәге оештыручыларының берсе. Иң беренче булып 88-нче елда күтәрелә башлады. Татарстан эчендәге татарлар түгел, читтәге татарлар башта күтәрелә башладылар. Чөнки читтә хәлләр авыррак иде Татарстанга караганда. Без соңыннан өйрәнеп карадык, ничек итеп читтәге татарлар оешканнар. Күп ярдәм иткән, мәсәлән, фольклорный группалар булу урыннарда. Һәрбер төбәктә совет чорында фольклорный группалар төзегән иткәннәр. Татар шул тирәсендә тупланган булган. Вакыт җиткәч, аннан сразу үсеп чыкты милли хәрәкәт, без бик тиз оеша алдык. Хәзер дә безнең шундый төркемнәр булырга тиеш. Алар акыллы, авторитетлы кешеләр әгәр дә туплаган булса, соңыннан кирәк вакытта бик тиз оешып булачак та. Безгә оешмыйча булмый, чөнки татарга бөтен башка халыклар Россия эчендә карыйлар безгә. Менә без нәрсә эшлибез, башкалар безнең артын барачаклар. Чөнки башка милләтләр арасында безнең авторитет зур. Һәм уйлар, хәтта мин ишетеп торам, мәсәлән, Удмуртлар мәсәлән әйтәләр, татар теле бер вакытта бетмәячәк. Biz бит инде юк, сез көчле милләтсез саклаячаксыз дип безгә ышаныч белдерә башка халыклар да. Шуңа күрә без лидер милләте буларак без анда исәттәргә тиешбез. Без бергә бер хәрәкәт иткән вакытта безнең көч тарта. Шуңа күрә без алдан бару өчен үзебезнең баш милләтне эшләтергә тиешбез. Ну, татар халкы көчле булсын өчен нәрсә алырга кирәк? Нәрсә булырга тиеш? Шул турыда уйлашабыз хәзер. Менә нәрсә бездә менә сез әйттегез, сабантуй бар, җырлар бар, чәк бар диләр. Аннан тагын нәрсә калды менә татар кешесендә? Юк, ул эш калды түгел. Менә нәрсәсе бар менә. Без әйтеп торабыз, совет чорыннан чыккан вакытта безнең хәл хәзергә караганда күпкә начаррак иде. Потому что ул вакытта бөтен нәрсә милек безнең кулда юк иде, все общественная собственность. Хәтта менә аны сез белмисез просто, без татар иҗтимагый үзәге оештырган вакытта безгә күп кенә татар директорлары ярдәм иттеләр, предприятиедә утырган. Алар бит это же государственное предприятие, но әзрәк мөмкинлек тугач, алар ярдәм итә башладылар. Әгәр дә кулында акча да булмаса, бер акча белән эшли алмыйсың. Ну менә без татарлар, менә без бит
Без йөрибез, тышта йөрибез, анда урамда йөрибез, эшкә йөрибез. Ну без нәрсә беләбез? Бездә менә нәрсә калды менә, например, городской жительләрдә. Нинди культура, вот на что опираются менә әле? Чәк-чәк и Сабантуй безне җыя. А тога нәрсә булырга тиеш? Например, менә элегә нәрсәкәй основной какой, да? Откуда культура пошла дигән менә Русия. Это же 80% культура, это же ислам. И барыбер ислам тотты бит аны, бар дин тотты. Может быть, алайса безгә җитмидер дин дие. Бер вакытта безгә утырырга туры килде минем күптән компаньон Валерий Тишков белән. Ул күптәнге сәясәттә катнашучы галим. Аңар сорау бирдек безнең белән булган иптәшләр бергә. Сез республикаларда бетерү ягындамы? Дип. Тишков әйтте, ни в коем случае. Республикалар калырга тиеш. Чөнки аларны бетерсәң, бөтен милләтләрнең проблемасын Мәскәүдә хәл итәргә туры киләчәк. Безне эскә эшләп төшәчәк. Алсыннар республикалар. Әмма республикалар шөгыльләнергә тиеш, аның фикере буенча. Менә шушы җыр, бию, этнографик культура гына калдырыла. Фольклорный культура. Но ведь культура держится еще на милләтләрне сәясәткә исламе. кертмәскә. Сәясәткә. Ул бит андый нәрсә ул нормальный җәмгыять өчен вообще хастыр. Даже патша Россиясында 1905 елдан соң безнең парламентта утырганнар мусульманская фракция. Алар татарларга түгел, бөтен милләтләрнең мәнфәгатьләрен шунда куйганнар, әйткәннәр, шул турыда көрәшкәннәр шуның өчен. Аны хәзердә эшләп була. Ну, депутатлар башка төрле булырга тиешләр, һәм система үзгәргә тиеш. Но менә карагыз, сез әйттегез, бездә юк вакыт поколениегә үстерергә дидегез. Но бит безнең поколение үсә, и алар нәрсә беләләр уже менә? Алар беләләр биюгә генә барып булмый. Yok, очень просто. Уйларга кирәк Biz- дидегез. Биюне дә белмиләр әле. Biz Телне дә гел белмиләр. яһүдләр белән чагыштырабыз. Мәсәлән, яһүдләр 150 ел элек, мәсәлән, шундый нидә иде вазгыятьтә. Черта оседлости бар, сез беләсез инде, да? Аларны бурас тыйып торгандар, тегендә кергә ярамый, университетка кергә ярамый. Шуңа күрә алар выстроили менә безнең кебек мәхәллә системасы.